Илеш кооперативы җитәкчесе Рәмил Рифкат улы Нуриев нәкъ бүген елның тәүге көнендә 1 гыйнварында матур гомер бәйрәмен 65 яшьлек юбилейын билгели дип башлана чираттагы җылы җитәлекле котлау хатыбыз. Рәмил Рифкат улы гомер буе җиргә бил бөккән, намуслы хезмәтләре, матур яшәешләре белән Олы Ялан авылында абруй казанган. Әлүсә белән Рифкат Нуриевлар гаиләсендә дөньяга килә. Исәнбай 8 еллык югары Яркәйдәге 1 урта мәктәбендә белем алганнан соң Кушнаренко авыл хуҗалыгы техникумына укырга керә. Анда 1 ел гына укып кала, хәрби хезмәткә алына. Армиядан соң Октябрь колхозында төрле эшләр башкара. 1979-84 елларда Башкорт дәүләт авыл хуҗалыгы институтының агрономия бүлегендә укый. Кулына диплом алган яшь белгеч 2 дә уйламый туган якларына эшкә кайта. Һәм аны Агыйдел колхозына рәис урынбасары итеп куялар. Тырышлыгын күреп, бераздан хуҗалыкта бригадир итеп билгелиләр. 1986-94 елларда Урожай колхозында баш агроном булып эшли. 1994 елдан район җитәкчелеге аны Илеш кооперативына рәис итеп тәгаенли. 37 яшьлек Рәмил Рифкат улы җиң сызганып эшкә керешә. Менә ул көннәрдән соң 28 елга якын вакыт үтеп тә киткән. Үзенең тынгысызлыгы, таләпчәнлеге, оста җитәкче булу аркасында хуҗалыкны алдынгы урынга чыгарды. Бүгенге көндә Илеш кооперативы терлекчелектә, басучылыкта уңышлы эшләп килүче хуҗалыкларның берсе. Бу хакта төрле елларда алган дипломнар, рәхмәт хатлары да ачык сөйли. Әйе, юбилейын билгеләгән көннәрдә хуҗалык җитәкчесенең башкарган яхшы эшләре, үрнәк итеп куярдай кылган гамәлләре байтак. Шуңа да аңа фидакар хезмәте өчен 1994 елда Башкортстан Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Бу аның өчен генә түгел, аны яраткан, ихтирам иткән хуҗалык эшчәннәре өчен дә зур горурлык. Гаиләсе белән дә бәхетле ул. Тормыш иптәше Гүзәл Ришат кызы белән 2 баһадирдай ул үстереп, югары белем алырга ярдәм итеп, олы тормыш юлына чыгардылар. Олы уллары Илнур Стәрлетамак шәһәрендә тормыш иптәше Регина белән 2 ул белән 1 кыз үстерәләр. Нефтче булып эшли. Вадим уллары югары Яркәйдә яши. Муниципаль район хакимиятендә юрист һөнәрен башкара. Тормыш иптәше Эльвина белән 1 ул тәрбиялиләр. Җитәкчеләр арасында абруйлы, ныклы хуҗалык итә белүче, булсынга дип янып йөрүче Рәмил Рифкат улын 65 яшьлек юбилей белән тәбрикләп, ныклы сәламәтлек, бәхет, шатлык, бәрәкәтле имин тормыш иптәшегез Гүзәл Ришат кызы белән балаларыгызның, аныкларыгызның шатлыкларына күмелеп, бәхетләрен күреп, озын гомер итүегезне телибез. Күңелегез гел шулай яңа казанышларга ашкынып торсын. Җитәкчелек итү осталыгыз гел рухландырып торсын. Эш өчен янып йөргән йөрәгегезгә, уңган кулларыгызга яңа көч, дәрт өстәлсен. Яшьләр көнләшерлек энергиягыз һәр чак ташып торсын. Җиң сызганып хезмәт салган кеше зур бәхеткә һәр чак ирешә. Тырыш, уңган, булдыклы дигән исем сезгә һәр вакыт килешә. Тырыш хезмәт җимешләрен сөенечләр белән татыгыз. Бүгенгедәй көр күңелле булып, һәр вакытта шулай калыгыз. Иң изге теләкләр белән Илеш кооперативы идарәсе һәм эшчәннәре. Хөрмәтле Рәмил Рифкат улы, без дә сезне ихлас йөрәктән яңа ел алып килгән матур гомер бәйрәмегез белән тәбриклибез. Тәнегезгә ныклы тазалык, гаилә иминлеге, балалар кадер-хөрмәте телибез. Салган фидакар хезмәтегезнең татлы җимешләрен алдагы көннәрдә дә татып яшәргә язсын. Юбилейгыз котлы булсын.
Күзләрдән усым язга ерак әле, араларда салкын кышлар бар. Күзләрдән усым язга ерак әле, араларда салкын кышлар бар. Ярый әле күңелләрне кышын җылытырдай, якын дуслар бар, дуслар бар. Ярый әле күңелләрне кышын җылытырдай, якын дуслар бар, дуслар бар. Барысы да җылы якка китми, безнең белән калган кошлар бар. Барысы да җылы якка китми, безнең белән калган кошлар бар. Калган кошлар әйдә җырламасын, янна җырла, торган дуслар бар, дуслар бар. Калган кошлар әйдә җырламасын, янна җырла, торган дуслар бар, дуслар бар. Хушларыма